Бу хат киләчәкнең билгесез бер кешесен атап ясалган. Исеме безнең шырга мәгълүм түгел. Фамилиясе бабам ягыннан Нигъмәтуллин булыр. Хатны алырга тиеш булган бу кешенең исемен, адресын белмим. Шуңа күрә хатны ачык язам. Аны һәркем укый алачак. Хатын бәлки кулдан кулга күчеп ул кешене эзләп табачак. Сез бу хатны минем укыганда, мин бик күптән үлгән булырмын. Еллар бер-бер артлы үткән булыр, исемем сезгә җитмәс, онтылыр. Ләкин теләкләрем минем сезнең чорда, сезнең кырда чәчәк атачак. Җансыз гәүдәм шушы теләкләргә азык булып җирдә ятачак. Миннән соң туачак җырчыларның даны күмәр минем атымны. Ләкин еллар зур бер легенданы саклап алып барган шикелле, саклап барар шушы хатымны. Бип-бип-бип диде каз бәпкәсе, яхшатланып килгән сөйләнә. Каз бәпкәсе, җаным, белмим телеңне, шуңа бүлешә алмыйм сереңне. Белсәм иде, мин дә тыңлап сине, аунап ятыр идем чиремдә. Син дә ашый-ашый теләгәнчә сайрап йөрер идең тиремдә. Каз бәпкәсе, җаным, телең белмим, кем өйрәтте сине болай сөйләргә? Гаҗәп матур сөйлисең, анаң уңган каздар күрәсең. Казлар көтеп үткән малай чагым күмелеп калды шушы урында. Ләсәгез хәзер сүгенегез, тагын җырлыйм казлар турында. Каз канатлары ак була, ир канаты ат була, малайларның төкереп йөргән чагы, кыяр урлап йөргән чак була. Алдадылар мине шәһәр халкы, эштән айырып алып киттеләр. Анда баргач шагыйрь иттеләр хәзер. Әгәр баскан эзем җирнең күкрәгендә югалмаслык уелып калсайды, җырлаган җырларым һаваларда утлар булып язылып барсайды, язып китәр идем киләчәккә шунда гомер иткән кешеләргә: шагыйрь булмагыз сез, өйрәнегез җирне машинада эшләргә. Авыл кырын тутырып болай үсә, дулкынлатып аны җил исә. Ташлап шагыйрьлеген җил иркенә, калыйм мәллә монда югыйсә. Иске тормыш, синең кырларында зәңгәр күзле уйчан яшь егет ул юк инде. Иске тормыш, синең гөл бакчаңда сөрнә-сөрнә ачтан хәят эзләп йөргән уйчан егет ул юк инде. Гаиләң тар синең аның өчен, йортың төрмә, ишекләре корыч тимердән, балаларың исереп нәселе чергән, барсы тилергән. Ул ант итә Казан урамында, ул ант итә Мишчан базында, ул ант итә: әй сез нәпман уллары, базар корольләре, шарлатаннар, чиреп беткән сыра кортлары, сез табынган алтын көмешләрне тәңре итеп үзенә ала алмый, сез аунаган пычрак баткаклыкта үз өчен урын таба алмый, ишетәсезме, сезгә кабак дусты, җырчы малай булып кала алмый. Кешеләр, сезнең арагызга яшь бер егет килә. Аның да һичбер нәрсәсе юк. Малы да, атасы да, анасы да, сөйгән яры да. Пәри кызы, ник чыктың юлларыма, утлы кызыл гөлләр тотып кулларыңа, гөлләреңне ыргытып бер елмайдың да, ник яшерендең теренеп таң нурларына? Мин бара идем ялгыз гына урман буйлап, ат өстендә тирән серле уйлар уйлап, тиргә баткан тулатымның ефәк ялын туздырып, тагын үреп, уйнап, пәри кызы, ник чыктың да юлларыма, тәмуг гөле тотып нечкә кулларыңа, күз аттың да күзләремә, ник ыргыттың уйнап мине тәмуг утларына? Таң нурлары арасыннан бәхет эзләп илдән илгә барган чакта, таң кызы, гөл,
ник шықтың да юлларыма, бәхет гөлін тұтып нишкә кулларыңа, маңайыңнан мине үбеп, ник югалдың, тағын тірніп таң нурларына. Ханжарымны кулыма алып әкірің генә, таң алдыннан кар урманнан яшерің генә, яу өстенә барган шакта кинәт кенә таң кызыгыл, ник чыктың да юлларыма, кискен ханжар тотып кулларыңа, шәншеп бәгырым уртасына ханжарыңны, ник югалдың тіренеп таң нурларына. Таң датты, ай да батты, мин кузгалмыйм. Таң сахирәсін ат астында тоқтап көтәм, тағын килер, сөяр дейіп, алыр дейіп ханжарын у, қанға батқан көкірегімнен. Қазан, фахиш шәһәр. Синең урамыңа мин гыйсянчы кіріп адаштым. Шеребеткән мишан батқағыңда иркен уйларымнан саташтым. Қазан, фахиш шәһәр, синең урамыңда жанға жылы yoqtan туңам мин. Шеребеткән мишан мушчасында көзге шәшәк кебек сулам мин. Қазан, шагыйрьләрең бардак җырлый синең, әдипләрең эшеп тилергән, нәп моннарын шуар дуңгыз кебек кеше каны эшеп симергән. Қазан, фахиш шәһәр, синең урамыңа көчле дуслар эзләп килдем мин, тик ялгыштым. Синдә Дон Кихотлар, милләтчеләр туе күрдем мин. Киләчәктә, юкса мине дә шушы ваклык басар күмәрме? Күкрәгемдә янган җәһәннәмнәр шулай әкрен генә сүнәрме? Әгәр алай булса, ул вакытта үләргә, ашу итеп тормыш чүпләренә үз-үземне җиргә күмәргә. Юк. Әгәр алай итсәм, алар өчен бик зур корбан булыр идем мин. Шул тормышның астын өскә китереп җимерергә, тармар итәргә. Әйе, бу тормышны җимерер ватар өчен алар килә. Ишетәсезме? Яшь кешеләрнең аяк тавышлары ишетелә. Ашкынып җырлаган теләкләренең чәчәкләрен килә күрәсе. Канатымны еллар кайырса да, үләсе килми, үләсе. Кышны ямсыз диләр, ялганлыйлар, матур була шәпләп киенгәч. Ә мин быел кышын үләрмен күк, сезнең өчен бик күңелсез калыр мин үлгәч. Беренче кар белмим кайчан явар, тик үләрмен мин ул көнне. Бүген әле тиздән кыш килә дип, ямап куйдым йыртык бүркемне. Беләм, йыртык бүрек кыштан саклый алмас. Үләрмен мин быел кыш килгәч. Дөнья матур, ләкин сезнең өчен ни кызыгы калыр мин үлгәч. Биш иле авылда ял көне, юкса кыш, юк әмма салкыны. Ябалак кар ява, җиңел кар, кышкыра, каңгылдый җиде каз. Шуалды хисләрем, җеп кебек, шуалтты саф һава, бер көлеп. Күл буе, карт таллар, күлдә карт, күл өсте бузы юк, тездән кар. Талларның шәчләре бәсәргән, илаһи күренеш әсәргә. Туңган йөрәкләргә җылы җитми, күңелләрдә назның аз чагы, кәгазь кимәләрдә йөзеп килгән, яз турында бүген яз шагыйрь. Толпар сыман томырыла алмый, хисләр бүген хәлсез бәйдәдер. Яшел шәлен иннәренә салган, җәй турында язсын, әй шагыйрь. Шәрә кеше кебек шагы уйның, ялгызлыкның жанга үз шагы,
Кара җиргә яфрак булып яткан, көз турында әйтче сүз, шагыйр. Боз сөңгеләр кебек һәрбер кеше, бармак чиртсәң шартлап сынадыр. Канатлы ат булсаң әгәр бүген, кыш турында кешнә син, шагыйр. Җир хакында җырла син халкыңа, ил хакында сөйлә борчылып. Илиш лампасында чебен изе, безнең илдә ул да бер шигырь. Уңга кердек, дөрес, сулга кердек, дөрес, утка кердек, дөрес, суга кердек, дөрес. Кайда керсәк шунда булдык көлгә тирес. Без бәләкәй, дөрес, бик бәләкәй, дөрес. Бу җитмәслек, әмма бездән калган тирес. Күргән төшләр бер иш, өндә шундый кырыс. Килгән киткәннәргә дөнья шундый дөрес. Өстә күлмәк, дөрес, аста чүлмәк, дөрес. Тук булырга килгән аштан үлмәк, дөрес. Ашыгабыз, дөрес, талчыгабыз, дөрес. Тукларны да йота балчык авыз, дөрес. Яшәү яман, дөрес, һаман ялган, дөрес. Тездән ялган яман, безгә таман, дөрес. Ашыгабыз, дөрес, кашынабыз, дөрес. Башмак башларына баш ырабыз, дөрес. Уттан чыккан утка кабат керә, дөрес. Судан чыккан суга һаман керә, дөрес. Сабак өйрәнәмен, заман бирә дәрес. Искә төште шундый әйтем, никтер менә бүген. Айрылганны аю ашар, бүленгәнне бүре. Нинди мәгънә ятамында, шамаларга мөмкин. Уйланырга мөмкин хәтта, син кем бүген, мин кем? Син дә кеше, мин дә кеше, әйе, хайван түгел. Кош та түгел, оча алмыйбыз иңләп илнең күген. Без шундый зат булмыйбызны маймыл белән бутап, әмма бик еш үрмәлибез, мүкәлибез, бу хак. Тырмашабыз, тырнашабыз, кул җигәрле ансы. Төрткәләүләр, типкәләүләр, безгә хас ул, тансык. Без шундый зат, затлы зат без бик татлы, эре. Айрылсак, аю ашый, ә бүленсәк, бүре. Тыйнак халкым минем, җинак халкым, изге җирем, газиз ватаным. Бүгенгенне сине аңлар өчен, үткәннәргә барып кайтамын. Татарларым минем, татарларым, үз өеңдә кунак татарым. Көчсезлеген күреп, күңел әрни, кайда синең гаяр чакларың? Мәгърур булган халкым, горур булган, данлы шанлы булган ватаным. Кайчан ничек җилләр сындырдысың, горурлыгың синең, татарым, татарларым минем, татарларым. Аттай эшләп арган татарым, атлауларын күреп күңел сыкты. Кайда синең гаяр чакларың? Матур халкым минем, батыр халкым, хәтәр чагы булган татарым. Утка кирдең, утта батмадың син. Суга кирдең, суда батмадың. Татарларым минем, татарларым, телен йота язган татарым. Дәшәлмәвен күреп йөрәк сыкты. Кайда синең азаматларың? Эшчән халкым минем, хисчән халкым, изге җирем, газиз ватаным. Заман көзгесендә чагылышың, юаш, күндәм, пышмас татарым. Татарларым минем, татарларым, илдә илсез калган татарым. Үткәннәрдә нидер югалттың син, ятлар тапса бирмәс кайтарып. Кышкы авыл төне, бүлмә икәү, шыршы исе катыш, хушбуй исе. Радиолы, салмак көй агыла, җырлый Джо Дассен. Тәрәзәдән төн сыгылып керә, ай яктысын йота иреннәрен. Күзләреңә багып сөйлим блокның таныш түгел туташ шигырьләрен. Яңа елга каршы төн бу, икәү, талгын гына әнә көй агыла. Елның соңгы төне һәм син, сөям диеп
пышылдыйсың колагыма.